Сәлам малайлар һәм кызлар. Әйдәгез бергәләшеп физик күнегүләр ясыйк. Минем арттан кабатлагыз. Күнегүләрне баш өлешеннән башлыйбыз. Башны уңга һәм сулга борабыз. Күнегүне 16 тапкыр кабатлыйбыз. Хәзер җилкәләргә күчәбез. Җилкәләрне бер-бер артлы күтәрәбез. Күтәрәбез һәм төшерәбез. Күтәрәбез һәм төшерәбез. Дуслар, дөрес итеп суларга онытмагыз. Терсәкләргә һәм кул очыкларына күнегүләр ясыйк. Бераз билләрне дә яздырып алыйк. Аякларны җилкә киңлегенә, кулларны билгә куябыз. Сулга һәм уңга бөгеләбез. Хәзер аякларга күчәбез. Бер урында атлыйбыз. Берничә тапкыр шүгәлибез. Дуслар, күнегүләрне көн сайын ясарга онытмагыз. Сәламәт булыгыз.